Бүгін жұмға 31 ғинвар эфирда Собаду кыннары телевидениесі. Одна информацион студиясында мен Райля Галявина эшлейм. Хайырлы кеш бүгінгі шығарылышта. Пенсия яшы арту белән пенсияга чыгучылар сафы кимүе үзен сиздерә башлады. Бу өлкәдә яңа елның яңалыклары, пенсион фонд нәтиҗәләренә барлады. Бала һөнәр проекты тулы куәтендә. Бакчага йөрүче малайлар кызлар районыбыз оешмаларына йөреп, һөнәрләр серләренә төшенәләр. Саба дулкыннары аша халыкка күренгән Саба Хаммеры дөньяга танылды. Бүген башкалабыз Казанның IT-парк конференц залында Татмедиа Республика матбугат һәм масса күләм коммуникациялар агентлыгының 2019 елга эш нәтиҗәләре һәм 2020 елга бурычлар турында киңәйтелгән утырышы булды. Анда безнең Саба дулкыннары телерадио компаниясе иҗат төркемендә катнашты. Саба дулкыннары телевидениесе шушы көннән башлап үз тарихында яңарыш чорына керә. Без өр-яңа заманча телевидение аппаратуралары белән эшли башладык. Бүген шуларның ачык мисалы булып Казан Саба арасында туры эфир булды. Вакыйга урыннан әзерләнгән хәбәрләр белән без сезне киләсе атна тапшыруында таныштырырбыз. Хәзер барсы турында да тулырак. Яңа ел башы районыбыз оешмаларында хисап җыелышлары үткәрелү белән җаваплы. Бу атнада Саба районара пенсия фонды да үткән елга нәтиҗәләрне барлады. Хисап елы биредә масштаблы технологик оештырулар, берләшүләр белән үтә. Бүген көндә идарә Татарстанның 6 районына хезмәт күрсәтә. Яңартылган зур бина, яңача кабул итү уңайлыклары һәм өр-яңа хезмәткәрләр белән тулыландырылган коллектив. Саба районара пенсия фонды идарәсе узган елны менә шундый яңалыклары белән озата. Үзенең 2019 елга хисап докладында идарә начальнигы Фәрида Якупова шушы шатлыклары белән дә бүлеште. Безнең Саба районында 10262 пенсионер яши, шуны уртача размер пенсия бүгенге көнгә 13308, чөнки 1 январдан 6% пенсия артты. Инде былтыр без пенсия 1 январдан 7,5% арттырдык. Аннары 1 февральдә айлык түләүләр инвалидларга арттырдык и 1 апрельдан 2% государственную пенсию арттырдык. Шулай һәр бер елны август аенда эшләүче пенсионерларның 3% эш балдан да зуррак булмыйча пенсия арттырабыз инде. 1 июльдән Орша, Әтнә, Балташ, Күкмара, Теләче, Сабага кушылып, аларның хезмәт күрсәтүче пенсионерлары сафы 62114-ка тигезләшә. Сабада 40 кешегә яңа эш урыны булдырыла. Барлык кушылган районнарда да клиентлар белән эшләү бүлекләре сакланып кала. Бу үз чиратында халыкка яшәү урыны буенча мөрәҗәгать итәргә мөмкинлек бирә. Орша районының 16400 пенсионеры белән без дә хәзер Саба районына буйсынабыз ди Рузия Нурмөхәмәтова. Безнең район пенсионерлары тискәри яктан бер дә тәэсир итмәде, чөнки без алар безнең клиентлар белән эшләү бүлегенә турдан-туры мөрәҗәгать итәләр. Без бүтән документларны кабул итеп алабыз да, аннан инде 1 этаптан 2 этапка дип атала инде ул алдында тагында эшләү өчен Саба идарәсенә җибәрәбез. Пенсия фондының төп функцияләренең берсе ана гаилә капиталы дәүләт программасын тормышка ашыру. Алар тарафыннан узган елда барлыгы 734 ана капиталына сертификат бирелә һәм аны куллану буенча 914 гариза кабул ителә. Иң күп кулланыла торган юнәлеш булып торак шартларын яхшырту булып тора. 83% гариза шушы юнәлеш буенча тапшырылды. 7% гаризалар безнең балаларны укырга, акчаны ана капиталын балаларны укуына җибәрүгә һәм 3% айлык түләүләр алырга бирелде. Яңа елдан айлык түләүләр буенча да яңа үзгәрешләр көтелә. 2018 елның 1 гыйнварыннан соң туган гаиләдәге икенче балаларга ана капиталыннан яшь ярымга кадәр түләнгән бала пособиесе аз киремле гаиләләр өчен хәзер 3 яшькә кадәр түләнә. 2020 елдан менә шушы кәгазь форматтагы хезмәт кенәгәсе урынына электрон хезмәт кенәгәсе гамәлгә керә. Һәм кешеләрнең шәхси исәп-хисап счеты, хезмәт эшчәнлеге турында мәгълүматлар дигән яңа бүлек белән тулыландырыла. Документның цифрлы бу яңа форматы документлар әйләнешен оптимальләштерергә, тизләтергә һәм документны югалту куркынычын киметергә мөмкинлек бирә.
Бүгінгі җыелышта пенсия яшын арттыру мәсьәләсе дә читтә калмады. Пенсия яшын әкренләп үстерү инде үзен сиздерә башлаган. Мәсәлән, быел 431 яңа пенсия билгеләнгән. Бу алдагы елга караганда 100гә кимрәк. Гомумән алганда 6 районга пенсионер саны 500гә кимегән. Безнең пенсия яше артты. Былтыр 55-60 яшь тулган кешеләрне бер елга, ярты елга соңарак чыктылар. Быел инде ел ярымнан соң чыгалар инде. Но алдан льготный стаж булган кешеләрне алар үз вакытында чыгалар и кемнең хатын-кызларның стажлары 37 ел, ир-атларның 42 ел стажы булган кешеләр алар үз вакытында чыгалар. Икенче елдан инде 3 балалы аналар чыга башлыйлар. 3 ел алдан яңа возрасттан инде 4 балалы 4 ел алдан, 5 балалы ничек 50 яшьтән чыктылар, һаман да 50 яшьтән чыгалар. Хисап җыелышында пенсионерлар берлеге рәисе районда оешкан өлкәннәр клубы эшчәнлеге белән таныштырды. Компьютер грамоталыгы курслары өчен пенсия фонды идарәсенә җитәкчелеккә рәхмәтләрен әйтте. Аеруча нәтиҗәле хезмәт күрсәткечләренә ирешүчеләргә соңыннан грамоталар тапшырылды. Районыбызда бала һөнәр проекты үз эшен дәвам итә. Бу атнада Сабаның Әлүки бакчасының әзерлек төркеме гигиена һәм эпидемиология үзәгендә сәләтле балалар мәктәбендә булып, аларда эшләүчеләрнең һөнәри нечкәлекләре белән таныштылар. Кешеләргә файда китерә торган һәм үзең дә яратып башкара торган һөнәрне дөрес сайлар өчен кичкенәдән үк әзерләнә башларга кирәк. Районыбызда Саба бала һөнәр проекты нәкъ менә шуны күздә тотып тормышка ашырыла. Балалар бакчасына йөрүче һәм мәктәпләрдә белем алучы сабыйлар оешмаларга йөреп төрле һөнәр ияләре белән якыннанрак танышалар һәм булдыра алганча үзләре дә шул ук һөнәрләрне башкарып карыйлар. Балалар гигиена һәм эпидемиология үзәгендә санитария табибы һәм лаборант рольләрендә булдылар. Микроскоп аша төрле микробларны карадылар, аларны төсле карандашлар белән рәсемгә дә төшерделәр. Кулларны кайсы очракларда һәм дөрес итеп юуның мөһим булуы ассызыкланды. Малайлар һәм кызлар химик лабораторияда булып суның катылыгын тикшерделәр. Аларны бигрәк тә препарат үстәгәч суның төсе үзгәрү гаҗәпләндерде. Бу бала һөнәр проекты бик кирәк дип саныйм. Алар балаларга бик кызыклы. Алга таба да тагы килсәләр дә без аларны көтеп калабыз үзебездә. Озактан балаларга сертификатлар һәм грипптан саклану чаралары язылган буклет та тапшырылды. Алдагы станция сәләтле балалар мәктәбендә урнашкан. Биредә сабыйлар турист булу серләренә төшенделәр. Туристка кирәк булган әйберләрне рюкзакка тутырып та, учакта ашарга пешереп тә карадылар. Балаларга тыйын бәйләргә өйрәнүдә, палатканы сынап карау да бик ошады. И смотрите, одно хоп, и в петельку заходит. Получился бублик. Һөнәрле утта янмый, суда батмый. Һөнәрне яратып, күңелеңә ятышлысын сайласаң гына, үз кәсебеңнең остасы була аласың. Кичкенәдән үк төрле һөнәрләрнең нишкәлегенә төшенеп үскән киләчәк буын нәкъ шундый булыр да. 90 яшын билгеләүче чираттагы юбилярыбыз Теләче районы Баландыш авылында гомер кичерә. Миннәгаләм әби Тимергалиева үз гомеремдә бик күп эшләдем. Җитәкчеләр тарафыннан хөрмәтем дә зур булды ди. Шуңа күрә юбилей көнендә олы кунакларны да көткән. Бәйрәм иясен 27 гыйнвар көнне бер юлы 2 Саба һәм Теләче районнары җитәкчелеге тәбрикләде. Миннәгаләм апа, ихлас күңелдән менә шушы юбилейгыз белән котлыйбыз. Сезгә куйган хезмәтегез өчен, инде илгә шушы Саба Теләче районына куйган хезмәтегез өчен, республикага куйган хезмәтегез өчен бик зур рәхмәт. Илләребез тыныч булып, матур тормышта шушылай балалар, оныклар сөеп, бәхет шатлыкта сезгә яшәргә язсын. Менә шундый хөрмәтләү, ихтирам сүзләрен кабул итте Миннәгаләм әби. Тәбрикләүләрне һәр ике районның башкарма комитеты, бүлек һәм оешма җитәкчеләре ирештерде. Юбилярыбыз Саба районы Йылыш авылында туып үскән, шунда гаилә корып гомер кичергән. Тормыш иптәше Әбелгас абый белән 3 кыз, 1 ул үстереп, олы тормышка бастырган. Балачак яшьлек чоры сугыш һәм аннан соңгы авыр елларга туры килә. Чордашлары кичергән нужалы язмыш аның башыннан да узган. Бик авыр эшләрдә җирдә мин кладовщикта булдым, мин бригадирда булдым, мин бөтенесендә эшләдем, бер эштән дә курыкмадым мин. Аннан соң үсә төшкәч инде олрак эшкә куша башладылар. Нигә пешәннәр шабадыр ягыймы, скертидерик шулай иттереп алар да барадыр инде. Миннәгаләм әби Әбелгас абыйга гаилә нигезен саклаучы олы төрәкенә булып калмый, тугры хезмәттәш тә була. Гомер буе колхозда эшлиләр, комбайнда урып җыю эшләрендә бергә хезмәт куялар. Лаеклы ялга чыккач та туктамыйлар. Гаилә башлыгы тирә-якта дан тоткан балта остасы да була. Кызганыч 11 ел элек ирен, 8 ел элек төпчек кызы Әлфияне җирли юбиляр.
Дала кадәр йортта япа-ялгыз калгач, Теләче районы Баландыш авылында яшәүче кызы Әминә һәм кияве Мулла Нураны үз яннарына ала. Менә 7 ел инде ул биредә яши. Бик тырыш булды инде. Менә хәзер инде өйдә инде, әле безгә менгән вакытта да эшләрне карашып, булышып йөри иде менә. Әнигә инде исәнлек, саулык телим инде, шулай еллар тыныч булсын инде, бергә матур итеп гомер итәргә яссын инде. Тормышымда бик әйбәт минем күреп торасыз. Шул хәтле әйбәт, киявем дә бик әйбәт. Саба районы буенча 2020 елда 80-га якын өлкән кеше үзләренең 90-95 яшен билгеләячәк. Теләчедә исә 40-ка якын шундый юбилар бар. Иң өлкәненә биредә 102 яшь тулган. Һәрбер өлкән кешене без инде хөрмәтләргә тиешбез. Ул аннан беркем дә китә алмый шулай бит. Бөтен бу инде яшь буынга дагын шулай бит бер төрле теге үрнәк булып торырга тиеш. Чөнки һәрбер кешенең хезмәт юлы булып, ул өлкән яшькә җитәчәк һәм инде яшьләребезгә дә менә киләчәктә шушындый хөрмәт булсын иде дигән теләктә калам. Миннәгаләм әбинең улы Камил белән тагын бер кызы Рәйханә дә еракта яшәсәләр дә хәлен белергә гел кайтып торалар. 7 оныгы, 9 оныкчыгы да әбиләрен бик ярата. Балалары әниле, оныклары әбиле булуы белән бик бәхетле. Юбилярыбызга исәнлек, саулык, бәхетле озын гомер телибез. 3 авыллы Икшербә, районыбыз авыллары тормышы, аның кешеләре турында нәшер ителгән китаплар сафына килеп кушылган өр яңа басма бу. Аны укучыларга тәкъдим итү кичәсендә безнең иҗат төркеме дә катнашты. Соңгы елларда тарихыбызга борылып карау, аны өйрәнү буенча җитди адымнар ясала. Авыллар тарихын барлау буенча да саллы гына эшләр башкарыла. Районыбызда гына да бөртекләп җыелган ничә китап дөнья күрде. Инде менә Икшермә төбәге буенча Иске Икшермә, Татар Икшермәсе, Өчнарат авыллары тарихын берләштергән китапны кулыбызга алдык. Шушы көннәрдә Икшермә авыл мәдәният йортында китапны укучыларга тәкъдим итү кичәсе булды. Тамаша залына 3 авылдан җыелган халык чак сыйды. Ә менә китап язу эше кайдан башланды соң? Бу хакта иганәче Мәҗит Салихов сөйли. Бик шатлыклы, бик күңелләргә үтеп керә торган хисләр, аны ике сүз белән генә аңлатып булмыйдыр инде бүгенге көндә. Бу бит инде китапны уйладым да сразу язып чыгардым дигән сүз түгел. Әле менә без аны мин дә Рашат та уйлап йөргәнбез ничәдер ел. Менә безнең очрашу сәбәп булды дип әйтәсе килә инде. Мәктәпне бетергәч 30 еллыкка без бик зурлап очрашып, үзебезнең Икшермә уртак мәктәбендә уздырдык. Без бетергән вакытта 10 классны 6 классы бетереп чыккан идек. Шунда шундый башка килгән уйларны сөйләшә, без менә шул көнне тукталдык. Әйдә үзебезнең авыл турында китап языгар дип. Башта уйладык, Татар Икшермәсе турында, Иске Икшермә турында, Өчнарат турында аерым китаплар языбыз микән дип. Аннары безнең язучыбыз да билгеле булгач, уйлашып, бөтенесен бер китапка туплап чыгарырга булдык. Ник дисәгез, бүгенге көндә бер авыл белән икенче авылны аерып булмый. Хәзер күп семьялар уже катнаш гаиләләргә әйләнеп бетте. Кемдер каядыр кияүгә чыкты, кемдер каядыр өйләнде. Безнең авылда яшәгән кешеләрнең күбесе Түбәншнартта яши, Түбәншнартта яшәгәннәр безнең авылда яши. Стар Икшермә инде ул безнең менә шушы Татар Икшермәне һәм Өчнарат авылларын тоташтырып, шуның нәрсә дип кендеге менә шул авылларны. Китапның икенче иганәчесе Рашат Җәләев. Китапны кулга алгач, нинди хисләр килде? Әти, әни искә төште. Алар сөйләгән тарихлар, ниләр, алар яртысын тулып беткән. Менә монда олы кешеләр утыралар, алар сөйлиләр. Авылда белмәгән әйберләр күп. Шул калган поколениягә әзерәк история бу кешеләр исән чакта авыл турында безнең авыл бик матур. Табигаты бик матур, кешеләре яхшы. Шул истә калып, әзрәк безнең халык үзенең туган җире белән, авыл белән горурланып яшәсен дип шундый уйлар килде башка. Менә бу китапта өстәлгәч, үзебез безнең әзрәк тырышта керде инде. Шуның өчен мин бик шат. Авылдашларыгызга нинди теләкләрегез бар? Авылдашларга инде теләк бар. Авыл белән горур булырга, авылны яхшыртырга, яшьләрне авылны яратып үстерергә. Шундый.
Авылның республикада югары дәрәҗәләргә ирешкән, якташларның горурлыгы булган Мәҗит Салихов, Рашат Җәләевләр Икшермә төбәге тарихын бер җыентыкка туплау өчен язучы, журналист Гөлүсә Закировага тапшырганнар. Китап язуның бер вакытта да җиңел булганы юк инде аның. Һәм бу минем 7нче китап. Һәм ул Саба районына багышлану һәм шул 3 авылны берләштерү белән дә үзенчәлекле булды. Сабада бит халык авыл үзенчәлекле һәр кайсы төрле. Менә монда да 3 авыл янәшә булгачтын, 3 төрле холык фигыльне, 3 төрле халыкны берләшеп яшәү рәвешләрен яктыртырга туры килде. Шулсы белән дә үзенчәлекле. Китап дөнья күрде, халык аны бүген кабул итте. Ә сезнең күңелдә нинди уйлар? Мин борчылам. Халык нәрсә әйтер икән дигән әле борчу күңелемдә бар. Чөнки һәр вакытта да китап язганнан соң аның нәтиҗәсен көтәсең. Халык яратып язасын бит инде. Шуңа күрә авыр итеп кабул итмәсәләр ярар иде дигән бер эчке бер борчылуым бар. Китапның тәкъдим итү кичәсенең беренче өлешендә китап язылу, авыл тарихы турында сөйләшсәләр, аның икенче өлешендә эстрада йолдызлары катнашында зур концерт булды. Икшермә авылы егете, Татарстанның атказанган артисты, композитор Айдар Тимирбаевның җырлары кич буе яңгырап торды. Саба дулкыннары телевидениесендә Рафик Хадыев һәм ул ясаган Хаммер хакында сюжет чыкканнан соң, аның белән Татарстан гына түгел, бөтен Россия журналистлары кызыксына башлады. Бүгенге көндә Саба Кулибина ничек яши? Популярлык аның тормышында нинди роль уйнаган? Сорауга җавап алдагы сюжетта. Иратларның барысына да диярлек тимер ат җине кагылган. Рафик Хадиевны кысыман машина турында алар хыяллана гына ала. 2019 елның җәендә безнең сюжет дөнья күргәннән соң, ул Россиянең бөтен масса күләм мәгълүмат чараларына таралды. Берничә көн эчендә Саба дулкыннары телевидениесенең YouTube каналында 6000-га якын кеше караган. Автомобиль сөючеләр өчен бу машина ел яңалыгы булды. Саба телевизия төшереп киткәннән соң РНТВ каналы шалтыратып, алар келіп төшереп китте. Андан соң Первый канал төшереп китте инде. Шулай газет журналларда да урын алды инде. Төшереп интервьюлар алып киттеләр. Саба Хаммерның спидометры бүгенге көндә 500 чакрым юл йөрелгән дип күрсәтә. 4 ел эчендә ватылып, хуҗасында борчымаган. Елның теләсә кайсы вакытында ул юлда үзен ышанычлы тота. Бу Татарстанда, Россиядә генә түгел, җир шарында бердән-бер. Улы юлда тизлекне иң күбе 80-га җиткергән. Техника белән Саба эчендә генә йөри. Лесхоздан ерак киткән юк ди. 100 чакрымга 10-12 литр солярка яга. Эшкә барып кайтырга, төзелеш материаллары ташырга да менә дигән иптәш. Юлсыз җирдә батып калыр дигән курку да юк. Җәйкене шидәтләргә, гөмбәләргә йөрелде инде. Ансы күренде инде ахыры. Андан соң начар көннәрдә баланы садикка илтәм, апайтам. Я булмаса бер стройматериал керек булса, базардан я семен, я нәрсә дә булса, күтәреп апайтканчы, шу белән апайтам инде. Хордан, сазылтырдан әйбәт йөри, пешратларда әйбәт тота үзен. Юлда әйбәт үзен тота машина. Батып калганыгыз юк, аны проблема. Мин моны бер батырып, үзем менә батырып карадым, аннан соң үзе чыкты. Испытание гына үткәреп карадым, аннан соң салларда нидәрдә бик йөргә тырышмыйм, чөнки моны үзем ясагач, бик андый җирдә йөрисем килми. Әдәм баласы өчен үз хыялының чынга ашуы зур бәхет. Урамда хәзер аны һәркем таный, күрешеп, үзенең һәм аннан да бигрәк Хаммерның хәлен белешәләр. Бу машинага бөтен күңел, бөтен хыяллар салынган, монда исән-сау йөрергә язсын. Хыяллар тормышка ашты. Барып чыгардым мин моны. Без күп вакытны заяга кирәкмәгән эшләргә багышлап уздырабыз. Гомер тиз уза. Теләгәнеңне эшләп, үзеңнән соң яхшы исем, истәлек калдырып китәргә кирәк. Гөлназ Вахитова, Айзат Шәрәфиев, Саба дулкыннары телевидениесе. 27 январь көнне Бөек Ватан сугышы вакытында Ленинград блокадасы өзелүгә 76 ел тулды. Тарихи чыганакларда 1942 елның кышында Ладога күле аша күп кенә балалар Казанга җибәрелгән дигән мәгълүмат саклана. Азат ителүчләр арасында лесхоз картлар һәм инвалидлар йортында яшәүче Ринат Исхаков та бар. Чираттагы сюжет әнә шул хакта. Күп еллар дәвамында җыелып килгән Бөек Ватан сугышының юбилей медальләре, блокадалы Ленинградта яшәүче билгесе, Ленинградны азат итүнең истәлекле медальләре һәм башка төрле грамоталар Ринат абыйның утлы еллар хатирәләрен саклыйлар. Чтобы не было вообще никогда больше таких воинов, которые были когда-то. И поэтому все желают только, чтобы было всегда мир
На земном шаре все это было. Бүгін Ленинград блокадасының үзіруіне 76 ел тулу оңайынан Ринат абыйының сугыш хатирәләрен район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов, халыкның социаль яклау идарәсе җитәкчесе Марсель Хуҗин, Саба һәм Теләче районнары буенча хәрби комиссар Фәнис Закиров, ветераннар советы рәисе Расих Хасанов, картлар йорты директоры Рөстәм Рауилин бүлешеп, аңа күчтәнәчләрен тапшырдылар. Алар арасында иң кадерлесе мөгаен күпре пешкән ак икмәк булгандыр. Блокада вакытында ул буаларга 125 грамм, оларга 250 грамм исәбеннән генә эләгә. Вы об этом хлебе только могли мечтать. Бүгенге көндә Ринат абый якты, барлык уңайлыклары булган җылы бүлмәдә гомер кичерә. Биредә эшләүчеләрдән зур игътибар аңа. Иң мөһиме, гомер кышын ул ялгызлыкта каршы алмый. Мондагы уңайлы мөхиттән үзе дә риза, канагать булып яши. Хәзер спорт темасына булган хәбәрләребез. Чаңгы спортын сөючеләр кыш фасылын көтеп алалар. Ямле Соба яр буендагы чаңгы трассасы соңгы атналарда мәртәбәле чаңгы ярышларын кабул итте. 3-нче ел рәттән үткәрелүче Тимерман сериясының төнге чаңгы ярышларында быел 450-дән артык спортчы катнашты. Иң элек балалар стартка тезелде һәм 31 бала финишка уңышлы гына килеп җитте. 2 километрлы дистанцияны чаңгычылар бик тиз арада узды. Бойлар сабасыннан Салават Хәсәншин Тимерман төнге чаңгы ярышларында 5-15 километрга узышып караса, быел 2 километрлы дистанцияны икенче булып узды. Соперниклар хайран көчле иде. Чөнки зур-зур возрастлардан да кешеләр бар. 2 километр дистанциясы үзе түзерлек дистанция. Чөнки аны хәтле узын дип тә генә әйтә булмый, уртача ярыш дистанциясы. Тимерман сериясыннан булган төнге чаңгы ярышларының географиясы шактый киң. Татарстан район шәһәрләреннән генә түгел, чит төбәкләрдән килүчеләр дә күп иде. Вообще пожалел, что не зарегистрировалась на 5, но 2 километра были просто прекрасны. Җиңүгә ирешкән спортчыларны Тимерман спорт ярышлары сериясе директоры Вадим Янгиров һәм Саба районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов бүләкләде. 5 километрлы дистанциядә җиңүчеләрнең берсе райондашыбыз Улугбек Ваисов булды. Без чаңгычылар өчен бөтенсе дә яраткан дистанция инде. 50 километрында, 30 километрында, 5 километрында чыгабыз, инде дистанциялар куя. Үзебезгә кайсы бу специаль шул ярышларның шул дистанцияларын әзерләнәбез дә. Шул ярышларда катнашабыз инде. Республика уровында беренче турда чыгып килдек. Аннан соң үзебездә Измә авыл җирлегендә үтте соңгы ярыш менә. Алдагы көнне Атнада. Менә анда катнаштык. Кич сынашtık чаңгычылар белән үзебезнең районның кичә чаңгычылары белән. Менә бу җирдә инде бөтен Татарстаннан җыелган чаңгычылар белән кич сынаштык. 15 километрлы дистанциядә призлы урыннар өчен көрәш аеруча кискен барды. Һәм монда да Саба чаңгычылары Алмаз һәм Нияз Таиповлар җиңүчеләр. Агымдагы елның 25 гыйнварында исә Бойлар Сабасы яр буенда бөтен Россия кышкы спорт уеннарын яратучы спортчылар арасында чаңгы ярышлары буенча Татарстан Республикасының шәхси команда беренчелегенең беренче этабы старт алды. Саба, Зәй, Сарман, Казан, Яршаллы, Яшелүзән, Шабаксардан килгән хәвәскәр чаңгычылар яшь категориясына бәйле рәвештә 5-10 чакрымга узыштылар. Җиңүчеләр арасында райондашларыбызның да булуы аеруча куанычлы. Бу бүгенгә дип әзерләгән соңгы хәбәребез иде. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Сау булыгыз. Если вы почувствовали запах газа, не игнорируйте его, не совершайте ошибку. Почувствовав запах газа, сразу откройте окно, перекройте газ и звоните в газовую службу по телефону 04 или 104 с мобильного. Он 15 мартка кадәр
Илхам Шакиров исемендәге Татар моңы халыкара телевизион конкурсы 17 яшьтән 35-ка кадәр катнашучылардан гаризалар кабул итә. Белешмәләр өчен Татар дәүләт филармониясына мөрәҗәгать итегез.